Хәерле көн, балалар. Кабаттан онлайн мәктәпкә очрашуга шатмын. Без үзебезнең яхшы кәефне, матур елмаюыбызны башкаларга бүләк итик әле. Кулларымны сузам сиңа, дустым, елмаеп көлеп. Кушылсыннар башкаларда безнең дуслыкны күреп. Балалар, без сезнең белән әкияткә, сәяхәткә барырбыз. Анда эләгү өчен без тылсымлы сүзләр әйтергә тиеш. Хәзер күзләрегезне йомыгыз һәм минем арттан кабатлагыз. 3 тапкыр кул чабыйк, 4 тапкыр тыпырдыйк. Уңга, сулга борылыйк һәм әкияттә уяныйк. Исәнмесез, балалар? Минем исемем Аленушка. Миңа ярдәм итегез әле, зинһар. Минем энем Иванушка югалды. Әти белән ием базарга киткәндә энеңне әйбәтләп кара. Бер җиргә дә үзеңне калдырма дип киткәннәр иде. Ә мин иптәш кызларым белән уйнап онытылганмын. Кайтсам, энем юк. Аны убырлы карчыкның кышлары алып киткән. Балалар, сез нинди әкияткә эләккәнегезне белдегезме? Әйе, казлар, аккышлар. Балалар, сез миңа энемне табарга ярдәм итәрсезме? Әйе, яхшы. Әфәрин, юлга кузгалыйк. Исәнме миш? Миш. Әйт әле, казлар, аккышлар кайда очты? Балалар, миш безгә ярдәм итсен өчен нишләргә кирәк? Әйе, шулай. Безгә мишне ягып җибәрергә кирәк һәм пироглар пешерергә кирәк. Ә мишне нәрсә белән ягаларсың? Дөрес, утын белән. Бу утыннар гади генә түгел икән. Анда сораулар язылган. Әйдәгез, сорауларга җавап бирик һәм мишкә утынны сала барыйк. Игътибар белән тыңлагыз. Ел фасылларын атагыз. Хәзер нинди ел фасылы? Елда ничә ай бар? Бер атнада ничә көн? 2 кулда ничә бармак бар? Светофорның ничә төсе бар? Әйдәгез, җавапларны карыйк. Әйе, җаваплар барысы да дөрес. Мишне яктык, ул безгә алмагашка таба юл күрсәтә. Алмагашка барганда 10ннан 1гә кадәр кирегә санап барырга кирәк. Әйдәгез, бергәләп саныйк. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Әфәрин. Менә алмагашка килеп тә җиттек. Алмагаш белән исәнләшик һәм сорыйк. Алмагаш, әйт әле, казлар, аккышлар кайсы якка очтылар? Балалар, алмаларым гади түгел. Биремнәр белән шуны эшләсәгез, әйтәм, игътибар белән карыйк. Бирелгән сүзләрнең киресен әйт. Ак, зур, озын, киң, бейек, көн. Хәзер әйдәгез бергәләп җавапларны тикшереп карыйк. Ак, кара, зур, кечкенә, озын, кыска, киң, тар, бейек, тәбәнәк, көн, төн. Рәхмәт, балалар. Алмагашка булыштыгыз. Сөт елгасына юл тоттыгыз. Алар шунда очтылар.
Менә елгага да килеп җиттек. Исәнме сөтле елга? Әйт әле безгә, казлар, аккашлар, кая очтылар? Ә сез минем табышмакның җавабын тапсагыз, әйтәм. Ди, игътибар белән тыңлыйк әле, әйдәгез. Алгы тәпие кыска, чабарга ул бик оста. Сыры тунын сала да, ак тунын кия кышка. Нәрсә ул, балалар? Әйе, шулай, куян. Алга таба дәвам итәбез. Урманнан чыгар, корсак асты чуар. Койрыгы сырлы, хәйләсе күп төрле. Әйтеп карагыз әле, нәрсә икән? Нәкъ шулай, төлке. Алдагысын тыңлыйк. Җәй буе бал җыя, кыш буе хәл җыя. Балалар, нәрсә икән соң ул? Әйе, бал корты. Булдырдыгыз, балалар. Әйдәгез, бал корты җырын җырлыйк әле. Зззз. Бал корты җырын нинди авазга башлана? Әйе, бик дөрес. З авазына башлана. Ә хәзер з авазына башланган сүзләр әйтегез. Зонтик, зефир, зал, зур, зәңгәр. Булдырдыгыз, балалар. Әфәрин. Биремне үтәдегез, елганы сөендердегез. Елганы үтәр өчен нәрсә кирәк? Нәкъ шулай, күпер кирәк. Күпер гади түгел, биремнәр белән икән. Ә хәзер мин биремнәрне укыйм. Шул биремнәргә җавап бирсәк, безнең күперебез нык булыр һәм елганы үтәрбез. Тыңлап карыйк. 6 саны янәшәсендәге саннарны табарга кушкан. Дөрес эшләдегез микән? Тикшереп алыйк әле. Әйе, 6 санының күршеләре 5 һәм 7 икән. Җавап дөрес булган. Карагыз әле, балалар, чирәм өстендә хат ята. Беләсезме? Бу хатны убырлы язып калдырган. Әйдәгез, хатны укып карыйк. Әгәр дә сез минем биремне дә эшли алсагыз, мин сезгә Иванушканы кайтарам диелгән. Сезгә саннар язылган. Шарлар бирелгән. Шарларны тәртип буенча урнаштырырга кирәк. Әйдәгез, дөреслекне тикшереп алыйк. Әфәрин, җаваплар барсы да дөрес. Балалар, убырлының да биремнәрен үтәдегез. Менә Иванушканы да убырлы карчык безгә кайтарган. Рәхмәт сезгә, балалар. Сез миңа энемне табарга булыштыгыз. Хәзер әти белән әниемнең сүзен тыңлармын. Сез дә зур, акыллы, игътибарлы булып үсегез. Кечкенәләрне рәнҗетмәгез. Менә безнең сәяхәтебез тамам. Бүгенге эшчәнлегебез ахырына якынлашты. Сау булыгыз, балалар.